Салават, ишеттек сине ирекле иҗат формасына күчкәнсең дип. Моны ничек аңларга һәм син хәзер кайда? Шунда да минем Барс Медиа компаниясе белән 7 еллык контракт иде. Бүгенге көндә күп кенә яшь җырчылар да Барс Медиа белән контракт төзиләр. Бу компания чыннан да яшь җырчыларны күтәрә. Бүгенге көндә Татар эстрадасында шибәр, талантлы яшь җырчылар килеп чыга. Бу чыннан да менә җырчылар безнең күбәя бара икән. Бу очракта безнең конкуренциядә и һәм әлбәттә конкуренция булгач качество да була. Контракт беткәч инде минем соңгы җырым "Онытма мине" җыры бар иде. Сез аны ишеткәнегез бар инде. Аңарга клиплар да төшердек. Аннан соң мин Азнакай мәдәният идарәсе җитәкчесе буларак эшли башладым һәм инде кызганычка каршы үземнең иҗатымны калдырга туры килде. Мин дә уйлап йөри идем, мин әйтәм, монда эшләп һәм шулай иҗат белән шөгыльләнермен дип, ләкин алай эшләп булмый. Чөнки монда безнең эш сәгать 6-дан башлана, кайбер чакта 12-дә, кайбер чакта төнге 1-ләрдә дә кайтып китә идек. Эш бик каты иде. Һәм инде 1 ел эшләгәч инде мин менә 20 февраль көнне ул эштән киттем һәм иҗат белән шөгыльләнә башладым. Бүгенге көндә минем 4 җырым бар. Яңа җырым инде ул йөрәгеңдә миңа урын тап, аюлларым, ялгызлык арада һәм сынау. Инде тагын 5 җыр өстендә эшлим, аларның фонограммалары эшләнгән, аранжировкалары эшләнгән, сүзләр язылган, ләкин тавышны яздырасы калды. Дидем, Алла берсә биргән булса, мин инде үземнең 33 яшемә 3нче альбомны чыгарачакмын һәм 3 дигән цифра булачак. Бу тиздән инде быелмы көтелергә? Минем туган көнем 16 октябрьдә, мин ул вакытка чыгармын дип өметләнәсең. Уйлыйм, чөнки бөтен әйбер әзер тавышны яздырасы калды. Инде менә булай ирекле җырчы, продюсерларсыз эшләү мәсьәләсе буенча бүгенге көндә миңа җырчылар үзләре мөрәҗәгать итә, мин аларга күбесенә ярдәм итәм. Совет ничек була татар? Киңәш бирәсең. Мин аларга киңәш бирәм. Күп кенә безнең аранжировщикларыбыз бар, күп кенә безнең язучыларыбыз бар. Менә күп кенә җырчылар миңа килә дә үзләренең җырларын күрсәтә. Менә Салават, менә яздырдык бер 5-7 җыр һәм менә шушы җырларны радиодан җибәреп була микән, юк микән. Мин ул җырларны тыңлыйм да, мен әйтәм, менә син һәрбер җырга, мен әйтәм, 15 мең түләгәнсеңдер. Әйе, шулай ди инде. Мен әйтәм, менә синең 7 җырың бар. Мен әйтәм, бер җырың да синең толковый түгел. Бу инде алар кайберләре обижаться да итә, ләкин менә җырны яздырганда, анда чыннан да менә безнең яшь җырчыларыбыз бәлки аңламыйчы да яздыралар, бәлки кайбер композиторлар аларга шул җырларны тыгалар, менә бу җыр сиңа ярый дип. Монда инде сүзләренә дә игътибар итәргә кирәк, моның көенә дә игътибар итәргә кирәк, аранжировкасына да игътибар итәргә кирәк. Менә шундый акча әрәм итәләр. Һәм инде мин аларга композиторлар белән таныштырып, язучылар белән матур-матур җырлар яздыртабыз. Кайберләрен кире борып җибәрәсең димәк. Кайберләрен кире борып җибәрәсең, өенә кайтырга. Мин аларга аңлатам, ничек эшләргә кирәк. Ничек эшләргә, нинди җырлар яздырырга кирәк. Чөнки аларны җырларны яздырырга мөмкин. Аларны бик күп җырлар. Ләкин менә хит дигән җырлар, алар бик аз. Аның өстендә эшләргә кирәк. Аны булай гына русча әйтмешли штамповать итеп булмый. Уйлап, фикерне туплап яздырырга кирәк.